أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Барлык мактау, шүкрләребез Аллаһы Тәгаләгә булып, сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад алейхиссаламга салаватларыбыз, сәламнәребез ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, һәрберебезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Аллаһы Тәгаләнең безгә, кешеләргә биргән нимәтләре бик күп. Саный башласаң, санап бетерү һич тә мөмкин түгел. Мөхтәрәм җәмәгать, менә без үзебезнең яшәү урыныбызны карасак, табигатьне карасак, нинди күркәм урында яшибез. Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән бу иң зур муҗизаларыннан шулай ук берсе булып тора. Бер урында, бер җирлектә яшәп, бер елда без төрле хәлләрдә булабыз. Төрле илләргә дип әйтикме, төрле җирләргә сәфәр кылабыз дисәк тә була. Мәсәлән, кыш айлары. Күпме кар, суык. Шул ук вакытта кышның үзенең бер гүзәллеге, үзенең бер матурлыгы бар. Кыш айлары да күпмедер вакыт үткәннән соң яз килә. Күңелдә язны көтеп алабыз. Яз инде ул бала вакытлар, яшьлек, табигать уяна, табигать терелә. Шулай яздан соң инде җәй килә. Җәйнең үзенең әйтеп бетергесез матурлыклары бар. Шулай ук җәй айлары ул үзенең мәшәкатьләре. Җәй көнендә без тырышабыз тормышны алып барырга, кышлыкка ризык табырга, төзү эшләрен җәй вакытларында тырышып эшлибез. Ә инде җәйдән соң көзләрдә килә. Көздә ул безгә бер хатирә, тормышның да көзе киләчәге, тормышның да картлык киләчәге. Шулай ук мап-матур булган яшел үләннәр саргайып, ям-яшел булып утырган агачлар көз көннәрендә төрле төсләргә керәчәкләр, кемдер сары, кемдер кызыл төскә кереп, аннан соң инде яфракларын коеп, киресен тагын шулай йокыга талачаклар. Менә бу айлар кыш айларына да җиттек. Кышның үзенең бәрәкәте бар. Аны аңлаган кешегә Пәйгамбәрбез Мухаммад алейхиссаламның әйткән сүзләренә караганда, «Тала лейлуху» дигән, «Фақамаху», «Ва касура нахараху фасамаху». Ягъни кыш айлары җиткәч, төннәр озыная. Озын төннәрдә мөселман кеше намазларын, тәһаҗҗүд намазларын укый. Ә инде көннәр кыскара, кышкы көннәрдә һәм инде моның белән дә файдаланып, мөселман кешесе нәфил уразаларын тота. Менә шуңа күрә бу бәрәкәтле айларда, кыш айларын без кулдан ычкындырмасак иде. Бу айларда, мөхтәрәм җәмәгать, кемдер җәй айларында тота алмый калган уразалары булырга мөмкин, казага калган уразаларын тота ала. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, менә бүген көндә кыш айларында көннәр иң кыска булган вакытларда ястү намазлары безнең сәгать 5-тә 5 тулып 10 минутлар беткәннән соң укыла. Ә инде иртәнге намаз хәтта сәгать 8-гә хәтле дә йокыны туйдырып, уянып, иртәнгене укый алабыз, мәчетләрдә дә укый алабыз. Һәм инде 5-тән алып сәгать иртәнге 8-гә, 7-гә хәтле безнең булган вакытны без инде гыйбадәттә үткәрә алабыз. Шулай калган намазларыбызны каза кыла алабыз, изгелекләр кыла алабыз. Һәм шулай мөхтәрәм җәмәгать, безнең җирлектә булган кыш айлары ул безгә бер форсат бирә, җиңеллек бирә белем алырга. Белем алырга, ничек Коръән укырга, ничек намазлар укырга, динебездә нәрсә тыелган, нәрсә тыелмаган, менә шул форсатны без кыш айларында файдалана алабыз. Аллаһка шөкер, шәһәрләребездә, авылларыбызда мәчетләр бар, мәчетләр ачык. Bütün мәчетләрдә диярлек укытыла. Бары тик безгә теләк кенә кирәк. Әгәр шул мөмкинчелекне дә кулланмаса, Аллаһ каршында нәрсә дип җавап бирербез икән? Аллаһы Тәгалә бездән сораячак,
Мәдрәсәләр булды, мәчетләр булды, мәчетләр җылы булды, мәдрәсәләр җылы, матур, уңайлыклар булды. Укыдыгызмы? Килдегезме? Йөрдегезме? Минем өчен нәрсә кылдыгыз? Белемнәр алдыгызмы? Гыйбадәт кылдыгызмы дип, шундый форсатлар бирдем. Ә сез нәрсә эшләдегез дип сораса, без нәрсә дип җавап бирәбез? Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, вакытыбызны заяга үткәрмик, кышның файдаланып калыйк, бәрәкәтен алып калыйк. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлекләр биреп, ил көннәренә тынычлык биреп, сау-сәламәт яз айларында каршыларга насип итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.